17 апрель күні Татарстан Республикасының Дәулет Советында Кукмарага шәһәр статусы бирәләр. Хәзер Татарстанда 23 түгел, 24 шәһәр. Бу проектның инициаторлары кем? Бу проект кемгә кирәк? Һәм инде Кукмарага туристлар киләләр икән, алар кайда бара алачаклары турында без хәзер сезгә күрсәтербез. Елның 17 апрель күні Государственный Советта Кукмара шәһәренә шәһәр статусы бирелде. Һәм инде сорау шундый. Бу процесс кайчан башланды? Нәрсә этәр бу процесс барлыкка килсен өчен менә сез Кукмара маршы поселок городской тип иде. Хәзер шәһәр статусы бирелгәч, нәрсә өчен ул сезгә ни кирәк иде? 20 ноябрьдә безнең поселокта референдум үтте. Анда 60%-тан артык кеше катнашты. Поселокта яшәүчеләр 80%-тан артык инде риза дип томга куйдылар. Бу безгә ни кирәге дисәк, безнең Кукмараның инде Кукмара үсә, һәм андагы йортлар төзелә, ул белән республика, федераль программалары белән күп кенә эшләр эшләнә, ул юл төзүләр, тротуарлар, парклар. Инде Кукмараның тулы хакы бар шәһәр булырга дип әйтәсем килә. Инде моны халык та менә әйткәнемчә референдумда үзе ризалык белдерде. Бу безгә нәрсә бирә дип әйтсәк, безнең менә Кукмарада югары белемле, сыйфатлы кадрлар үзебездә калдыру өчен, балалар безнең менә институтларда укып кайткач Кукмарага кайтсын өчен хәзер инде яшьләрнең күбесенең яшьчеләре килә шәһәрдә. Менә шул мөмкинчелекләр өчен инде иң кирәкле, иң тагыдагын зур этәргеч бирер дип уйлыйбыз инвестицияларга. Кукмарада без инде 2015 елда промпарк эшли башлаган Кукмара дип, Мәскәүдә без Министерство экономического развития бу программаны яклап 307 миллион сум финансирование алдык. Монда безнең газ кергән, су кергән, ут кергән, бөтен территориясе дагы инде эшләнгән, шулай ук коммунальный сетләр тартылган площадка булачак, асфальты да кергән. Монда безнең 19-дан артык без предприятие, оешмалар булдырырга планлаштырабыз. Инде бүгенге көндә 3 предприятие безнең анда салына башлады, оешма. Металл посуда 2 завод сала башлады, шулай ук молкомбинат менә салына башлады. Шушы көннәрдә салына башлый, проектлар эшләнеп бетелде. Анда земель эшләре башлап җибәрделәр. Инде менә шушы площадкаларга инвесторлар кайтырга, җәлеп итәргә безгә зур гына этәргеч бирер дип ышанабыз. Кукмара шәһәренә сез инде турист буларак киләсез икән, сез иң беренче чиратта Кукмараның тарихын белергә тиешсез. Тарихны бары тик музей аша гына белеп була. Шуңа күрә без бүген Туган төбәкне өйрәнү музеенда кунакта. Анда нәрсә барын без хәзер белербез. 1741 елны Кукмара төзелә башлый дип шушы вакыттан без саныйбыз. Кукмараның үзенең җирләре булмый аның. Алар другой Кукмар, Тоеш дип атала ул хәзер авыл. Шул авылдагы байрак кешеләрдән җирне арендага алып завод төзеп башлыйлар. Һәм 1743 елны инде беренче бакыр куеп чыгаралар. Һөнәрчелеккә кире кайтсак, шушы заводта үзенең эшчеләрен, бу байлар өйрәтәләр яшьләрне төрле һөнәргә. Монда инде безнең пешерүче дә була, монда итекче дә була, монда бакыр казучылар да була, монда тәгәрмәч тә кирәк, монда утын кисүче дә кирәк. Бөтен һөнәр, шулай ук тегүчесе дә кирәк. Завод-саба ясаучысы да кирәк. Ни өчен Кукмаралар һөнәрле дисәк, без шушы бакыр заводына бик рәхмәтле. Бакыр заводы 1851 елны яна. Шуннан соң ул бүтән инде торгызылмый. Аннан соң ул халык эшкә өйрәнгән халык әллә кая таралмый. Дөрес 500 гаиләне заталар, Иштирәк заводына җибәрәләр.
Шайтан заводына жиберелер, Екатеринбургка менә шу 500 гаиләне бүлеп, калганнары шушында калып көн күрәләр. Казанда, Балташта, Китайда, Америкада сіз қайда ғана болсаңыз да Кукмара сауыт сабасын ұшырата аласыз. Сіз енді ойлайсыздар, кәстрүл ясау ол темірге шу күш білән соқтың, мына сеңа кәстрүл deyip. Сіз ялғышасыз достарым, чөнки сауыт саба ясау ол айырым бір сәнгать. Әгәр дә инде сіз Кукмарага келген турист екен, ең бірінші ширатта мен сізге Кукмарага кірерге тәкъдим итәм. Біздің Кукмара сауыт сабалары заводының томырлары бик тирәнден. Ол инде 18-нче гасырдан бирле килә. Элек ул безнең медиплавильный завод дип аталган. Анда тоже 700дән артык кеше эшләгән. 4 пич булган, бокыр койганнар. Безнең Кукмараның тауларын күргәнегез бар инде, бик биек таулар. Шул тауларда рудниклар булган. Анда бокыр топканнар. Шул бокырны переплавить итеп, шуннан савыт саба ясаганнар. Әйе, безнең томырлар шуннан тирәнтен. Но Пугачев восстаниелар вакытында инде бик каты булганышлар булган. Шул вакытлардан заводның көче биткән, нара бокыр тоже запаслары кимегән. Шуннан соң ул заводлар ябылганнар. Менә безнең завод аннары тагын 1936 елларда инде тоже тагын эшли башлаган. Ул вакытларда инде ниләр бокыр Нәрсә дип әйтә? Тазиклар инде, бокыр, бокыр. Тазиклар булсын. Шулар эшли башлаганнар әкрен генә. Теге элек бит инде отлар булган. Иң беренче йөрү транспортта шул отларга тегермешләр ясаганнар. Менә шуннан бирле тагын ул завод эшләп киткән. Ул завод ул вакытта нәрсә дип аталган әле тимерче артель, тимерче дип аталган булган. Менә шул вакыттардан аннары инде 1950 елда уже завод уже как савыт сабалар җитештерә башлаган. Ул вакытта инде шул алюминий куя башлаганнар. Менә шуннан бирле керенә башта булган тобалар, менә бу простой тобалар инде безнең самый знаменитый Кукмара тобалары. Менә шушыннан башланган инде безнең. Әйе. Бүгенге көндә 900-гә якын кеше эшли заводта. Средний зарплата безнең 29 мең. Бүгенге көндә без бөтен федераль округларга сатабыз, Россия буенча. Чит илгә бик күп сатабыз. Безнең бүгенге көндә 16% доля чит илгә китә. Чит илнең иң күп долясы безнең Казахстанга сатабыз. Безнең чит илдә Германия, Америкада бар. Канадага да сатабыз. Менә Чехия безнең посуда белән кызыксынды. Безнең Израиль, безнең бүгенге көндә Китай әйбәт кенә посуданы ала. Тагын Молдова, кыргызлар, Азербайҗаннар. Оборот зур инде. Оборот зур безнең, әйе. Без НДС где-то 150 миллион оборот сатабыз. Елгамы? Ойга. Ойга 150. Әгәр дә урысларда лабутена икән, Кукмара дигәчтә иң беренче чиратта аларның фирменный итекләре башка килә. 150 еллык тарих эчендә бу юнәлеш тамырыннан үзгәрде. Чөнки карагыз, монда үкчәлесе дә бар, җунлысы да бар, кызылы да, карасы да бар. Һәм инде сез яңа менә Кукмара шәһәренә килгән турист икән, сезнең җаныгыз нинди тели, шундый читек бар сезгә. Кукмарага хәзер шәһәр статусы бирделәр. Һәм инде тиздән ала берсә туристлар да киләчәк Кукмара шәһәренә. Һәм инде алар сезнең фабрикага, сезнең комбинатка килгәч, сез аларга нәрсә күрсәтәчәксез беренче чиратта? Сөйләп китә алмассызмы икән? В первую очередь мы им покажем экскурсию по комбинату, по цехам проведемся. Основное производство, валенное производство, войлочное производство, швейное производство покажем. И самый любимый это у них магазин пройдут. И есть еще при комбинате кафе у нас хорошие. Кафе. Вот маршрут такой составляет. Вот. Кукмара итекләре инде алар бөтен Татарстанга да данлыклы. Да. Кукмара итекләре турында бераз сөйләп китмәссезме икән? Ну, кукмарские валенки мы уж изготавливаем 150 лет. Мы их, как сказать, вышиваем, отделку делаем, мех. Любят
разные с подошвой валенки. Ну и в последнее время сейчас у нас нарастает объем продаж вот именно по швейным производству. Швейный производство. Вот. Инде соңгы елларны күренеп тора, сездә үсеш бара. Сездә хәзер итекләр генә түгел, та бүтән төрле продукциялар да бар. Нинди продукциялар тагын чыгарасыз дип әйтәсезме? Ну, самые последние модели это новинки наши кеды, кроссовки, уги очень популярностью пользуются, сапоги, берцы, Национальные что-то. тапочки, национальные сапоги Регина у нас завоевали как туристический сувенир. Туристический сувенир. Вот по Татарстану прошли мы по конкурсу. Хәзер сезнең шәһәр статусы. Шәһәр статусы. И как вы считаете, как это отразится на вас, на вашем комбинате, на жизни города? Мы думаем, что это очень хорошо отразится, потому что прибавится в количестве туристов. Это для нас тоже плюс. И поселок преображается. А на вас как это отразится? На нас тоже хорошо отразится. А если налоги поднимут, допустим? Мы надеемся, что не поднимут. Надеемся, что не поднимут. А какие планы на рост у вас? Еще цех построите? Где-нибудь купите что-то? Какие-нибудь инновации, может, будут? У нас дальше в планах имеется, как сказать, более новые модели усовершенствовать, чтобы пользовались большей популярностью. Вот то, что требует народ, люди. Да. Ну, следовать моде, можно сказать. Baldırlar şigule, hükümarına